Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина улгатаба кайбер темалар турында. Республикада COVID-19 белән бәйле кайбер чикләү чараларын гамәлдән чыгардылар. Хәзерчә аларны нинди үзгәрешләр көтә? Хаклар арта, киштәләр бушый, кайсы товарлар кыйммәтрәк тора башлаган, базарда кытлык бармы? 19 марттан Казанда, Чаллыда һәм башка зур шәһәрләрдә авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана. Чаллыда сәүдә нокталары кайда урнаштырылачак? Республикада COVID-19 белән бәйле кайбер чикләү чараларын гамәлдән чыгардылар. Тиешле документны Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин имзалады. Хәзер чаллыларны нинди үзгәрешләр көтә? Тулырак хәбәрчебез материалында. 60 яшьтән өлкәнрәкләр һәм хроника авырулары булган гражданнар өчен чикләү чараларын йомшартуга бәйле рәвештә аларны мәҗбүри үзизоляцияләү гамәлдән чыгарыла. Моннан тыш 60 яшьтән өлкәнрәкләр хезмәткәрләрне дистанцион эш режимына күчерүдә үз көчен югалта. Үзгәрешләр социаль һәм күңел ачу учрежденияләре эшенә дә кагылды. Хәзер циркларда, концерт залларында һәм театрларда тамаша залын 100%-ка тутырырга рөхсәт ителә. Хәзер инде без 278 кешене рәхәтләнеп тулы зала утырта алабыз. Шуңа күрә әлбәттә без шат, ләкин шуңа да карамастан инде дезинфекция ясыйбыз. Кешеләр маскалардан йөри, андый әйберләребез бар. Әлбәттә инде театрга килгәндә QR-кодлар кирәк түгел. Шуңа күрә без барыбызда инде безнең хөрмәтле тамашачыларыбызны безнең спектакльләребездә көтеп калабыз. Кинотеатрларда да тамашачылар сонына чикләүләр бетерелде, әмма хәзер алар яңа график буенча эшлиләр. Шулай итеп, эш көннәрендә фильмнарны көндезге сәгать 12-дән соң гына карарга мөмкин. Бу прокатта кинокартиналарның кимүе белән бәйле дип аңлата хезмәткәрләр. Многие зрители просили запустить неделю японских аниме. Сейчас у нас есть такая возможность. Также мы возвращаем лучшие яркие премьеры ушедшего года, такие как «Человек-паук», ну и какие-то российские фильмы. Поэтому контент есть для разной аудитории. Хотим успокоить наших зрителей, хотим сообщить, что мы ждем вас и будем вам рады. Исегезгә төшерәбез, элегрәк Татарстанда җәмәгать урыннарында шул исәптән транспортта да QR-код күрсәтүне гамәлдән чыгардылар. Битлек режимын үтәү үз көчендә кала. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Айдар Мусин, яңалыклар. Статистикага күз салыйк, Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы йоктыруның 717 яңа очрагы ачыкланган, шуларның 119-ы 18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының хәбәр итүләренчә 83 кеше хастаханәгә салынган. Иң күп авыручылар Казанда 231 кеше һәм Ярчаллыда 73 кеше. Шулай итеп 10 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 128 718 мең очрагы билгелән. Аларның 103 972-се терелгән, 2911-е узган тәүлектә. Хаклар арта, киштәләр бушый, чаллылардан шундый дәгъвалар килә. Аларның сүзләренчә, кибетләрдә беренче чиратта кирәкле продуктларны сатып алу да кыенлаша. Безнең төшерү төркеме бу хәлнең чынлыгын тикшерү өчен үз рейдын үткәрде. Кайсы товарлар кыйммәтрәк тора башлаганы, базарда кытлык бармы икәнлеген хәбәрчебез ачыклады. Без Чаллының иң популяр азык-төлек базарларының берсендән, биредә һәр вакыт кеше күп. Буш киштәләр юк. Барысы да төрле ризыклардан сыгылып тора. Шәһәрдәшләр белдергәнчә, алар продуктлар дефицитын тоймый. Ну, беру вот же, и соль беру. Есть нормально. Нет, пока не заметила. В магазинах сахар, мука. Все прекрасно. Все есть. Да. Прилавки не пустые. Нет, Такого нет, дефицита нет. не заметили. Нет. То есть все нормально, можно прийти спокойно купить что. Да. Бәлки, кайберәүләр зур ихтыяж белән бәйле рәвештә супермаркет киштәләрендә билгеле бер төр азык-төлекнең юклыгын сизгәндер. Кибетләр киштәләргә товарларны тутырып өлгерә алмый. Азык-төлек дефициты юк дип белдерә сәүдә вәкилләре. Әмма бәяләр үсеше чынлап та күзәтелә. Бу исә тәэминатчылардан тора. На сегодняшний день в продуктах питания дефицита нет. Поставщики, завоз товара происходит ежедневно у нас. В наличии все есть. Сахар, мука, гречка. Ажиотажа нет. Цены поднялись, но в первую очередь поднимают поставщики. Арендаторы вынуждены поднять цены, так как не имеют права торговать себе в убыток.
Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та азык-төлекнең тулы күләмдә булуын күзәтеп торырга кушты. Ул аеруча шикәр һәм он кебек ихтыяҗ зур булган товарларга игътибар юнәлтергә буйрды. Республика башлыгы искәрткәнчә, беренче чиратта кирәкле продуктлар белән Татарстан тулысынча үзен тәэмин итә. Моннан тыш ул 19 марттан республикада авыл хуҗалыгы ярминкәләре эшли башлаячагын искә төшерде. Татарстан халкына җирле җитештерүчеләрнең продуктларын сатып алу мөмкинлеге тудырыла. Лилия Хәбибҗанова, Руслан Бикмөхәммәтов, Айдар Мусин, Яңалыклар. Татарстан президентының матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова 10 мартта Казан Кремлендә үз матбугат конференциясендә 19 марттан Казанда, Ярчалыда һәм башка зур шәһәрләрдә авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана дип хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов республикада товар бәяләренә контрольны үз кулына алган иде. Ярчалыда сәүдә 3 майданчыкта алып барылачак, строитель стадионы каршында, ипподром районында һәм Южный агросәнәгать паркында. Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939-311-31-31 номеры буенча көтеп калабыз. 1 апрельдән балалар бакчаларына барачак нәниләр исемлеге төзелә башлый. Быел 6500 урын планлаштырылган. Шуларның 5000-е 1 яшьтән алып 3 яшьтәге балалар өчен. Бу хакта Мәгариф идарәсе башлыгы Рөстәм Хушин белдерде. Яшьлек Мәләкә Сарьева һәм Яр буе кебек яңа микрорайоннарда нәниләр өчен урыннар җитмәү сизелә. Балаларын теләгән бакчага урнаштыра алмаучы ата-аналарга якын тирәдәге яисә күрше микрорайон мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләренә мөрәҗәгать итәргә киңәш итәләр. В детских садах 65 и 63 комплексов будут комплектоваться группы в возрасте от 3 лет. То есть ясельных групп в данных микрорайонах пока, то есть их будет, но минимальное количество. Это зависит от конкретного детского сада. Но тем не менее в близлежащих микрорайонах к Яшляку, то есть таких групп мы постараемся открыть максимальное количество. Это 26-й, 27-й комплекс, 52-й комплекс. Ират хатын кызлар һәм балаларның чәчен кисү, маникюр, педикюр, чәч һәм кашларны буяу, париклар, чәч кыюлдан дару, чәчләр өчен биохимия, авыртурысыз колак тишү һәм әлбәттә солярий, булар барысы да креатив матурлык салонында. 29-18 һәм 12-03 адресы буенча. Стрижки – мужские, женские, детские, маникюр и педикюр, окрашивание бровей и волос, парики, ампулы от выпадения и биохимия для волос, безболезненный прокол ушей, солярий. Салон красоты «Креатив», Новый город, 2918 и 1203. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 14 по 19 марта. ТЦ «Грин», первый этаж. 12 марта. Елена Ваенга в концертном зале имени Сары Садыковой.